фикерләрен ачыклап, белгечләрне тыңлап, алга куелган бурычларны күпмедер үзгәртү, нәрсәне вакытлар кертү, төрле ашламаларны куллану, орлыкларны әзерләү һәм инде Килдебәк Нурлат хуҗалыгының Килдебәк бүлекчәсендә шулай ук аларның язлык эшләре эшләренә әзерлекләре буенча күпмедер яңадан амбар хуҗалыгында карап китәрбез соңыннан практик өлешендә. Белгәнегезчә, менә температура һава шартлары бу көннәрдә югары тора, төнлә дә бүген җылы булды, кар практически басуларда китеп бара. Һәм инде быелгы елның үзенчәлекләрен без исәпкә алып, шушы язгы эшләрнең башланышын төгәл үз вакытында башлап җибәреп, техникаларны әзерлек сызыгына 100% китереп, бетереп, оешкан төстә үткәреп җибәрергә тиеш булабыз. Барыбыздан аңлашыла. Кичә безнең районда шулай ук авыл хуҗалыгы министрлыгының комиссиясе эшләде. Берничә хуҗалык, хуҗалыклар булмады, берничә хуҗалыкта язгы кыр эшләренә әзерлек буенча техникаларның, амбар хуҗалыгының әзерлеген, эш планнары буенча карап чыктылар. Бу инде авыл хуҗалыгы министры Марат Азатович Габбаровның приказы нигезендә эшли комиссия. Традиционный әйтик анысы. Анысы буенча хикмәт комиссиядә гына түгел, без үзебез һәрбер үзебез инанып, хуҗалык җитәкчесе, белгечләр, бригадирлар, механизаторлар конкрет быелгы шартларда эшлекә ачыклык кертергә, механизаторлар белән аңлашырга, агротехника буенча, түләү шартлары буенча, эшне оештыру буенча, болар бөтенесе дә зур хезмәт сорый. Моны инде шушы язгы кыр эшләреннән ныклап әзерләнергә кирәк. Быелгы елда безнең экономик ситуация дип әйтик, тулаем алганда барыбер дә без әзерлек тулаем алганда начар түгел. Ашамалар тупланышы буенча да, техника әзерлеге буенча да, ну, беркайчан да бөтен әзерлек сызыгына китереп бетерү авыр. Бигрәк тә техникалар буенча вакытында запас частьларны алып кайту, булдыру, техникаларны ул төзәтеп бетерү, алар ул әле проблемаларны эшләп бетерәсе бар. Моның өстендә эшлисе дә эшлисе. Шул ук вакытта ашламалар туплау район буенча 60 килограмм киләсе бүгенге көндә тәэсир итүче матдәләр дә бер гектар ашлама бар, ул уртача. Менә шул ук вакытта ике тапкыр бүгенге көндә күбрәк туплады КФХ Мухаметшин хуҗалыгында 120 килограмм бүгенге көндә. Һәм инде бар 50 килограмм һәм аннан да түбәнрәк булган берничә хуҗалык, фермер хуҗалыклары бар. Аларда әле хәзерге ашламаларның тупланышы бүгенге көндә әзерәк. Шулай ук күп хуҗалыклар, финанс мөмкинлекләре булган хуҗалыклар инде бүгенге көндә тулы бөтен төр СХЗР дип әйтәбез инде, гербицид, фунгицид анда, протравительләр, бөтен төр бөҗәкләргә каршы булмасын, бөтен төр булган ядохимикатларны, нинди өстәмә ашламаларны, материалларны, андый тулы булдырылган хуҗалыклар да бар. Алар инде бүгенге көндә орлыклар да бүгенге көндә безнең әзерләнеп беткән. 100% безнең орлыклар җитә. Хуҗалыкларда күп еллык үлән буенча алар теләгән мәйданнарда чәчү мөмкинлеге юк. Менә шулай да булып карамастан, сатып ала торган орлыклар, кукуруза орлыгы тулысынча артыгы белән хуҗалыкларда сатып алынды. Сабан культуралары орлыклары инде алар барсы да бар. Безнең соңгы 2 елда орлык запаслары алар тулаем алганда ике тапкыр күләмендә дип әйтик, орлык бар район буенча төрле культураларныкы, шуңа күрә анда проблема юк. Ә инде ягулык майлау материаллары буенча аларның да тупланышы бүгенге көндә 100% булмаса да, тупланыш күп хуҗалыкларда ул җитәрлек күләмдә тупланды. Аерым хуҗалыклар буенча сатып алып бетерәсе бар. Хуҗалыкларга килгәндә, хөкүмәт тарафыннан бирелә торган бөтен төр субсидияләр дә бүгенге көндә бирелде. Бу гектарга бирелә торган сумнар, ашлама өчен өстәмә бирелә торган, кем 50 килограмм тәэсир итүче матдәләрдә ашламаны бүгенге срокка алып бетерде. Ул ашламаларга тиешле акчалар хуҗалыкларга килде. Сөт акчалары шулай ук субсидия алар бөтенесе хуҗалыкларга килде. Бу шушы акчалар исәбенә инде хуҗалыклар, күп хуҗалыклар менә шу алачак, алыначак материаль байлык Кирәк булган азык эшләренә кирәк булган ресурсларны сатып алып куя алдылар. Килгән представительләр чыгышларын тәмамладылар. Менә төрле юнәлештә без төрле темадан чыгышлар ясадылар. Төрле эш буенча, монысы яфраклар тупландыру, суда микроэлементлар. Без инде биосилда сөйләшәбез бит инде, шундый юнәлеш бар. Күбрәк яфраклар тукландыру, микроэлементлар белән эшләү, бөтен төр комплекслар эшләү, аерым культураларда, аерым басуларда, менә шуңа күрә бөтен яктан да мөмкинлекләр бар. Хуҗалыкларда шушы эшне агроном, җитәкче дөрес итеп фикерләп, дөрес итеп планлаштырырга тиеш һәм инде белмәгән очракта бөтенесен белеп бетереп булмый. Менә шушы консультантлар белән эшләү, алар белән тәкъдим иткәнчә дөрес иттереп үз вакытында. Һәм чөнки табигать ул көнне, сәгате, минуты белән үзгәрә. Моның сроклары бик кыска эшләү вакытлары. Иркенләп эшли торган бер генә андый көн юк. Чөнки аның берсе артыннан берсе, берсен үз вакытында эшләмәсәң, икенчесен аннан соң үз вакытында эшләп булмый. Я соңга каласың, соңга калгач аның эффекты тагы булмый. Шуңа күрә төнлә эшләргә кирәк күп вакытта, белеп торасыз. Һәм инде бөтен сиптергечләр безнең төрле вариантта, прицепной варианттамы, самоходныймы, нинди генә булмасын, без аларны дөрес әзерләп бетерергә тиеш. Практик өлеше буенча анысын да куеп карарбыз. Һәм инде аларга нагрузка зур, механизаторлардан, алдан ук шушы агрегатларны әзерләп куярга кирәк була. Гаяз Малыч, безнең монда залда тәмамланып килә, сез берничә сүз әйтеп китәсезме? Беренчедән, безнең кем инде күңелен биргән, шуларның һәммәсен дә белә, бу компанияләр белән эш итәләр. Ну, инде кырлар нигезендә безнең билгеле, нинди бүгенге көндә җитәкченең кызыксынуы һәм инде үзенең специалистлар белән эшләүләре. Рапшак эшли бөтен әйбернең үз вакыты. Но менә хәзер куркуларда соң чыгарбыз дип белә алган иде. Туң юк, үзегез белгәнчә, уже бүгенге көндә күп булса бер атнадыр шулай бит. Ә инде республика буенча Азнакай якларын алсаң, инде бүгенге көндә алар уңышлы торышында. Шуның өчен моңар күңел бирергә кирәк. Инде мин сезгә әйтеп киттем, быел апрель, май инде туры килсә шулай, безнең җылы яңгырлы булырга тиеш май ахырлары. Шуның өчен норма высевларына, семенаның яхшылыгын карарга кирәк. Ну и ашламаларын дөрес итеп куллану. Нәрсәгә алай дип әйтәм, дөрес итеп кулланмасаң, зур үсеп, егылу мәсьәләсе быел булырга мөмкин. Потому что берсен дә шулай була икән, кышка карап. Кар күләме нигезендә яңгыр да һәм җылысы да булса, ул безнең үсемлеккә бик зур үсеш бирәчәк. Шуның өчен инде үсеш үзегез белгәнчә, ул бүгенге көндә шул ук үләннәргә дә шундый ук уңдырышлы була. Шуның өчен бу мәсьәләне карагыз. Су җитсә дә, бүгенге көндә нинди мәкаләләр сезнең җирегездә җитми, шуны барларга кирәк. Һәм инде артык үсемлеккә бирә торган ашамаларыгызны барлабрак тапшырып куйып карап нитәргә кирәк. Ну инде чәчү кырда чәчкәндә дә карарга кирәк. Инде була бит эссе елда теге буразнаның ниләре, сызымнары. Эссе вакытта, ни, яңгырлы елда инде ул теге кояшка каратып чәчү дип әйтәләр әле. Буразнаның ачыклыклары һәм җирләүләре. Шуның өчен бәяләрен карагыз. Шуның өчен бүгенге көндә инде безнең нинди мәкаләләр җитми. Без җир аша тиз бирә алмасак та, шушы аша кыска арада без бирә алабыз бу матдәләрне. Но шул ук вакытта монда инде беренчесе кешенең дөрес итеп эшләүлекләре, ул бөтен нинди генә эшне алмасак та, шул механизатордан һәм специалисттан тора. Шул механизатор дөрес эшләмәсә, безнең бөтен хыялланган әйбер киресен эшләргә мөмкин. Шуның дозалары, ниләре җитәкчеләр, сез үзегез күңел итмәсәгез һәм инде контрольдә тотмасагыз, аның сыйфатлары эшенең шундый гына булачак. Һәм инде теге яхшы әйбер һәрвакыт кыйбат була, но ул үзен үзе аклый, дөрес итеп эшләгән вакытта гына. Шуның өчен бик күңел итеп эшләсәгез генә бу әйберне. Ну, инде бүгенге көннән барларга кирәк. Дөрестән дә үзенең әзерлеклеге һәм инде теге нәрсәгә дә ышанып, әй, булыр әле дигән әйбер юк. Бөтен әйбернең бар пределы возможности була дигән. Шуның нигезендә төрлечә дип шушы амбар техникалар аларында куйганнар. Берәр экземплярда дип әйтик инде, эш төрләре буенча машина трактор паркы читтәрәк. Һәм бригадалар күп. Тала Саба бүлекчәсе бар, Юлбат бүлекчәсе бар. Монда Туктар бригадасы бар дигән шикелле, Мәртендә алар берлектә эшлиләр. Кечкенә хуҗалык түгел, но инде элеккеге Октябрь хуҗалыгы шулай ук кечкенә хуҗалыклардан түгел. Аларның безнең барлыгы 3139 гектар җир бар бүгенге көндә. Шуның инде безнең зерновойлар үстерәбез без 1731 гектарында, кормовойлар үстерәбез 2271 гектарда. Безнең бүгенге көндә азимойлары чәчелде 745 гектарда. Бүген басуларда азимойларның көзге культураларының инде төрле җире бар. Ну, шулай да әле өмет бар барсына да, исән сау чыгарлар да, исән калырлар дигән өмет бар. Безнең бүгенге көндә 485 гектарда арыш культурасы чәчелгән. Көзге бодай безнең 110 гектарда, тритикаль 150 гектарда чәчелгән бүгенге көндә. Бар, болар инде безнең инде әзрәк кенә арыш культурасында бар. Садрак җирләр, канәгатьләнерлек җирләр дип әйтергә, тритикальле көзге бодайлар әйбәт хәлдә, яхшы хәлдә. Яровойлар безнең бу үстереләчәк инде 986 гектарда. Безнең бодай культурасы булачак 356 гектар. Арпа культурасы 435 гектарда, солы 80 гектарда, борчак 115 гектарда киләчәк, үстереләчәк. Боларны инде безнең борчак культурасы тирән итеп сукалап эшкәртеп куелды. Калган культуралары, уңышлары дагы җирләр барысы да эшкәртелгән бүгенге көндә. Әзер. Кормовойлар буенча әйтеп киттем, 1271 гектар. Безнең күп еллык үләннәр бу соңгы елларда бик күп кенә кимеделәр. 489 гектар. Калды шулай ук кукуруза быел бездә үстереләчәк 400 гектарда. Однолетка булачак инде, бер еллык үләннәр дип үстерәбез инде, бер еллык үләннәр 282 гектарда булачак. Бер еллык үләннәр безнең составында булачак инде солы белән борчак. Шулай ук безнең булачак 100 гектарда күп еллык үлән чәчү инде. Бу җирләргә эшкәртелгән җирләргә килгәндә инде безнең 436 гектар җир тирәнәйтеп эшкәртелде. Процент кына бу күп түгел, конечно, шулай да калган җирләр инде безнең дискаторлар, шулай ук культиваторлар белән эшкәртелеп куелган. Ошо без инде бүгенге көндә без ашламалар кертүгә әзерлек сызына торабыз. Без инде уҗымнарга ашламаны, көзге культурага ашламаны кертәчәкбез. Чәчкеч агрегатлары белән бүгенге көндә 3 чәчкеч агрегаты да әзерләп куелган. Ашламаны чәчкеч агрегатлары белән кертәчәкбез. Күп еллык ниләргә, көзге культураларга, күп еллыкларга инде мөмкинлеккә карап булачак инде. Ансын инде Амазон белән дә эшкәртергә туры киләчәк ул җирләрне. Техникаларга килгәндә безнең бу язгы эшкә техникалар инде безнең бүгенге көндә безнең бар тырма агрегаты безнең 5 агрегат бүгенге көндә С11 цепкасы белән. Шулай ук бу безнең яңадан мөмкинлек бар инде С11 18 метрлы агрегатка бер тырма җыю мөмкинлеге бар. Кирәк булган бу әгәр дә җитмәгән очракта инде. Культиваторларга килгәндә безнең культиваторлар 7 агрегат КПГ дүртләр. Моның безнең бүгенге көндә 2 агрегат, 4 культиватор көйләнгән аммиак суы кертүгә. Без инде былтыр бу аммиак су белән эшләп карадык. Файдасы бик зур. Исән сау булып инде быел инде мөмкинлек булса 600 гектар хәтлек эшләргә дигән өметтә торабыз. Ничек булыр анысы инде. Агрегатларыбыз әзер, тракторлар әзер. Безнең бу шулай ук тракторларга килгәндә инде 8 МТЗ тракторы бар безнең бүгенге көндә. МТЗ 12-21 бер трактор, Т-150 трактор икәү, Т-215 КАМАЗ тракторы бүгенге көндә басып тора. Менә бер агрегат, тракторыбызның бүгенге көндә гусеничный трактор инде 3 агрегат, 3 трактор. Нихол тракторы берәү. Бүгенге көндә менә шушы техникалар белән исән сау булсак инде, Алла белән берлектә дип белдереп торабыз. Язгы чәчүне вакытында чәчеп чыгарбыз дип. Безнең инде Алла белән сөйләшүләр булган иде. Безнең анда инде безгә кирәк булачак инде чәчү комплекс белән бүгенге көндә 700 гектар хәтлек дип эшләрбез дип, ул инде исән сау булсак, Алла боерса, җәй белән эшләнер. Пока бүгенге көндә инде үзебезнең агрегатлар белән эшкә чыгарлык, эшләп эшкә башларлык. Иске типтагы ни безнең агрегат, районда хуҗалыкларда бар. Киң широкозахватный дип әйтәбез инде агрегатлар, 22 метрлы, 24 метрлысы бардыр, иң күп зурлары 16, 18, 20 метрлылар, төрле зур йөгәнлекле тракторларга таба торган, мобильный, күтәртеп, басудан басуга күчә торган, төп хәзер күләмле шул агрегатлар башкара. Шуңа күрә инде ул агрегатлар буенча монда куелмаган, алар булган бу агрегатлар белән монда булган техникалар эшләячәк инде, хуҗалыкта булган, ә калганнары яңадан берлектә әйтелеп кителде. Алла җәмәгате белән берлектә шул тракторлар белән чәчү комплексы һәм тырма шул агрегатлар белән төп артыграк планлаштырыла хуҗалыкларда. Шуңа күрә һәм инде барыбер дә азотның аммиак формасындагы өлеше культураларда аның нәтиҗәсе күбрәк, һәм инде туфракта үсемлекләргә тизрәк барып җитә аммиак су белән керткәндә инде сыек рәвештә керткәндә каспны сыекландырып кертәбез. Без менә бу очракта да аммиак ташу ягыннан күтәрәсе, төшерәсе, күтәрәсе механизация аркылы башкарыла дип әйтәбез. Насослар аркылы, машиналар да хәзер емкостьлар да бар. Бер-ике вариантта алу мөмкинлеге бар. Шуңа күрә ике агрегат бу. СЗ 3.6 чәчкече, шулай ук безнең СЗТ 3.6 бар бер агрегат. Без инде бу агрегатлар белән өчесе белән дә ашлама кертергә планлаштырабыз. Кертәсе була обязательно, шунысы җитә алмыйбыз без. Чыгыш алмаячакбыз. Безнең инде бер агрегатка үзенең артына тырма табабыз булачак, калганын белән инде. Бер агрегатның артында тырма белән булачак инде. Сен сау булса, безнең шул безнең бүгенге көндә инде тракторларның инде икесен дә тракторына, ТТ 75 тракторына тагабыз, берсен 12 бергә тагабыз дигән план белән торабыз. Шулай эшләгәндә без көндәлек форманы күзәп барганда 4-5 көндә подкормканы ясап бетерергә дигән. Ул менә уҗым культуралары белән беренче чиратта, аннан соң бит сабан культураларын да тамырдан тукландырабыз. Эшләргә кирәк чәчкеч белән. Чөнки бүтән төр агрегатлар белән эшләгәндә, Амазонамы ул, бүтән төрле сиптерә торган агрегатлар белән ашламалар, теге гранулар дип әйтик инде, аның алай итеп эшләгәндә кимендә 30% югала. Аны үсемлекләр берничә дә үзләштерә алмый. Менә күз алдына китерегез, без сибәбез, яңгыр яугач кына кайчан ул ашлама җибеп үсемлекнең тамырына барып җитә алачак. Әле анда кайчан туфракның төп 2 сантиметрга үтә. Бу үсемлекнең тамыры өскә таба үсми, ул аска таба китә. Кайчан ул ашлама җибеп үсемлекләр аны файдалана алачак. Менә төп проблема шунда, шуңа күрә инде моның сашниклары бастырып, бары 2 сантиметр, килә икән 3-4 сантиметр, ул Ашлама төшә, керә туфракка. Әле ул без эшләгән вакытта анда дым була. Бар дымга эләгә. Барыбер дымга эләгә, шуңа күрә аны үсемлекләр чагыштырмача яхшырак файдаланачак һәм ашлама югалту булмаячак. Югалту әз булачак, булган очракта да. Шуңа күрә ашламалар түгел, булган чәчкеч белән. Чәчкеч белән булган булганнан бер проблемасы юк. Анда бүгенге көндә һәрбер сеялкага кеше утыртып йөрү кирәк түгел. Теге элек кебек күз алдына китермәгез, менә хәзер бер кеше сеялка саен бер кеше дип. Булсын бер кеше җир башына чыккач, утыртып йөрү кирәк түгел. Җир башына туктады агрегат, механизатор белән бергә карап чыктылар тиз-тиз генә саслыкларын. Булды. Анда утырып йөрү кирәк түгел. Ул беренчедән. Элекке куркынычсызлык буенча каралмаган андый элекке заманнар үтте. Моны тулысынча заправить була шул ук зернозагрузчиклар белән, бүтән төрле заправить була. Капчыкны кисеп анда бар ниләр, затворлар ачырга ябырга, кондис белән бер кеше заправить итеп, шул кеше сасчикларны карап, безнең артык кешеләр юк бүгенге көндә. Шуңа күрә ул агрегатлар файдаланып, көзге культураларда, аннан соң сабан культураларында, сабан культуралары. Шуңа күрә бу сеялкаларны эшләтү вакыты айдан артык. Сроклар буенча ул без менә бүгенге көндә пневмоходта сиптергечләр белән эшләргә телибез. Җир юеш вакытта. Но безнең районда андый ниләр берәү икәү генә. Андый мөмкинлек юк. Һәм ул яңадан исәпләнгән дробный внесение. Иртәрәк керттек бер дозаны, аннан соң яңадан керттек, яңадан керттек. Тамырдан кертәбезме, ике тапкыр, өч тапкыр яңадан листовой кертәбезме. Яңадан газ мөмкинлеге, газ анасын тагын алдарак булгач сөйләшербез. Плюс микроэлементлар төрле вариантта бар. Монда сөйләүчеләр тәкъдим иттеләр тагы. Нәрсә өстәп без анда комплекслы эшлибез икән. Аннан соң инде калган сиптергеч агрегаты. Ә моның белән конкретно эшләп була, шулай ук ике тапкыр эшләп була. Дозаны да кирәк икән, ашлама мөмкинлеге бар икән, күбрәк биреп була. Шуңа күрә чәчкечләр, алар хәзер аларның төп роле бу чәчкән ничә елдыр инде? 2002-ме? Ну, менә 20 елдан артык аның аннан яңарыклары бик юктыр инде. Бу чәчкечләр безнең алга таба бар тик шушы тамырдан ашлама кертер өчен генә кулланырга калып баралар барда. Һәр бөтен хуҗалыкларда посевной комплекслар бар. Аларны тотабыз төп шушы ашламаларны тамырдан тотып кертергә. Чөнки безнең әле чит илдәге кебек нормальный кертә торган ашламаларны төгәл кертә торган агрегатлар юк. Андый агрегатларны алу тиз генә мөмкин дә түгел.